Мурак авылында яшәүсе һөйөкле тормыш иптәшем. Кадерле атайыбыз, кайныбыз, картайыбыз Кинья Булатов Юнир Әхмәс улы үзенең күркәм юбилеен 70 яшен билдәләй. Безнең кадерле кешебез мәктәпте тамамлагас, 1968 елда Муракта водительдәр курсында укый. Үзенең хезмәт юлын Сеятель колхозында тракторист ярдәмчесе булып башлай. Әрмес авторында туган илгә бурысын үтәп кайткан 1972 елдан алып 40 елга якын Күгәрсен юл төзү һәм ремонтлау идаралыгында хаклы ялга киткәнсе эшләне. Намыслы хезмәте өчен күп тапкыр почет грамоталары менән бүләкләнде. Хезмәт ветераны исеменә лаек булды. Безнең атай бөтә яктан да өлгеле ул. Спортты ярата, волейбол уйнай, саңгыла йөрөй, художестволы үз эшмәкәр түңәрәктәрендә лә катнаша. Күп тапкыр авыл советы депутаты булып һайланды. Атай, һин булганга дөньябыз якты, котлы, тормышты яратуыңа, ям табып яшәй белүеңә, көсле рухыңа хокланабыз. Дөньялагы бөтә яхшылыкты йыйган улы йөрәгең, бөтә безгә лә хәстәрлекле булганың өчен сикһез рәхмәтлебез. Кадерлебез, Ошы куаныслы көндә һиңә йөрәк түреннән сыккан иң изге теләктәребезне yetkерәбез. Авырымай, кайгы-хәсрәт күрмәй, яндәй күреп үстергән балаларыңдың, yeән-yeәнсәрдәреңдең, якындарыңдың изгелеген күреп, мул тормышта яшәргә ятһын. Күңелеңдә дәрт дарман, ян тыныслыгы ташламаһын. Һәр аткан таң бәхет куаныстар гына алып килһен. Туган йортыбызның терәге, яме, коты булып, тормышыбызны ямлап, безне куандырып, тагыла озын-озак яшәргә насип булһын. Сәстәреңә инде сау инһәлә, һин бит безнең йөрәк түрендә. Озак яша атай, бирешмәйсә, һин был дөньяла бер генә. Тик уфтана күрмә гомер уза тиеп, ул бит бер дә бушка узмаган. Йылдар шулай өстәлһендәр һаман, хүрелмәһен генә дәрт дарман. Иң изге теләктәр менән тормыш юлдашың Сәлимә, кызларың Гөлнара, Гөлсинә, улың Илвир, киленең Илвира, кияүдәрең Мөнир, Илназ, yeәндәрең Руслан, Данир, Рөстәм, Фәнир, yeәнсәрең Камила. Хөрмәтле Юнир Әхмәс улы, якындарыгызның тәбрик сүзләренә безнең иҗади төркем дә ихлас кушыла. Һезгә сәламәтлек, имен тормыш, балалар игелеге теләп, якындарыгыз сайлаган йыр бүләкте юллайбыз. Рәхим итеп тыңлагыз, юбилеегыз мөбарәк булһын. Һәр кемдең дә газиз балаһы бар, Аллаһы бар, уның кесеһе. Һәр кемдең дә газиз әсәһе бар, атаһы бар, таяныр кешеһе. Килер яздар, еттер ямле йәйдәр, кыштарда бит түгел мәңгегә. Балаларым менән бергә яшәп, аерылмак ине мәңгегә. Шатлыктарды бергә бүләйек. Күңелдә
tardı birge bulayık Ağır sakta yardan düşeyik Şadlık tardı birge bulayık Essey derdin ömrün deleyik Atay dardın kadrin bileyik